Исәмісі Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мен Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Рейд-социал юлларында ремонт кызганнан кыза, түзүклөндүрүүнү шәһәрдәшләр үзләре контрольдә тота. Biz ziyaretning жанына әйләнеп, анабыз жанына барып җитә алмадык. Шәһәр зиратлары кайчан тәртипкә килер? Бу хакта бүген шәһәр хакимиятендә үткән матбугат конференциясында сөйләштеләр. Уку елы башланырга санаулы көннәр калып килә. Мәктәпләргә белгечләр җитәрлекме? Хәбәрчебез белеште. Яңа объект бу бөтен шәһәр өчен Зәп бистәсендәге балалар бакчалар, мәктәпләр йөрер дип уйлыйбыз. Яршолы социаль педагогия технологиялар һәм ресурслар институтында яңа спорт объекты. Бассейн 1 декабрьгә файдалануга тапшырылырга тиеш. Лицацик юлларын ремонтлар тик түзүкләндүрүнең сыйфаты канәгатьләндерми. Безнең телекомпанияга актив шәһәрдәшләр шулай дип мөрәҗәгать итте. Алар әйтүенчә, юлда су куюлары булмаячак. Бу исә ремонт өчен тотылган акчаны җилгә очыру белән бер. Безнең урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. Вот ливневка, которая рабочая. Она до очистных, эта ливневка проведена, рабочая, но просто везде ее засыпали. Их надо вскрыть и весь сток сделать в эту ливневку. Эльман Гасанов җитәкчелегендәге бу инициатив төркем өчен лицацик юллары үз балаларыдай кадерле. Бирдә предприятиелар 10-га якын бакчачылык ширкәте урнашкан. Нигездә шәһәрне башлап төзүчеләрнең участоклары. Юллар озак еллар бер караучысыз булды. Алар аша көн саен эшкә яки бакчага бару авыр сынау узу белән бер иде диялар. 15 лет мы куда только не писали. Без коягына язмадык, җимерлеп беткән юлларны фотога төшереп тә җаваплы кешеләргә җибәрдек. Тик безгә хәтта җавап та бирмиләр иде. Хәзер җитәкчелектә яңа кеше һәм ниһаять безнең проблемага колак салдылар һәм юлларны төзекләндерү башланды. Тик шәһәрдәшләрне төзекләндерү сыйфаты канәгатьләндерми. Алар лицацик юлларын ремонтлау өчен бүленгән 196 миллион сум акчаның җилгә ачуыннан курка. Чөнки юлчылар су кыюларын күмеп киткән. Если не восстановят ливневку, Су кыюларын кабат ачмасалар, авышлык аларга таба булмаса, бер ел эчендә юл кабат начар хәлгә киләчәк. Аны су ашап бетерәчәк. Моңа юлны кабул итеп аласы кешеләр игътибар итсен иде. Юлны ремонтлау белән Комторстрой шөгыльләнә. Асфальт 3 катлы булачак. 2 бригада тәүлеге әйләнеш эшли. Юлда су җыелып тормаячак дип шандырды безне алар. Принято решение, как мы, естественно, отводим воду. Суларны табигый усул белән куачакбыз, беркем дә су басмаячак. Әлегә су кыюлары буенча катгый карар юк. Бирдә суларны юл читенә чыгару планлаштырыла. Комторстройда безгә шәһәрдәшләрнең тәкъдимен игътибарга алачаклары турында белдерделәр. Ә инде актив шәһәрдәшләр алга табада юлларны төзекләндерүне контрольдә тотачак. Ләйсән Ханова, Илнар Харисов, Шолы ТВ яңалыклар. Сәүдә үзәгенә бомба куелу турында ялган шалтыратуларның хуҗасы табылган бу хакта хәбәрләр бүген социаль җитәрләрдә пәйда булды. Аларга караганда үзләрен «Она бомба тем» дип атаучы төркем сәүдә үзәге җитәкчелегеннән 70 мең доллар акча таләп итә. Югыйсә, аноним авторлар бомба турында тагын яңа шалтыраулар белән яный, хәтта корбаннар булачагы турында кисәтә. Сәүдә үзәгендә дә, Эчке эшләр идарәсендә дә рәсми аңлатма бирүдән баш тарттылар. Исегезгә төшерәм, узган атна дәвамында сәүдә үзәгенә бомба куелу турында полиция 5 тапкыр хәбәр кабул итте. Бирдә бүген дә саклык чаралары күрелә. Шәһәрдәшләр үзәккә металл эзләүче җыйламалар аша бирегә керә. Гез бистәсендәге зират шүплеккә әйләнеп бара. Шундый зарлар белән шәһәрдәшләр редакциябезнең кайнар элемдәсенә мөрәҗәгать итә. Мәңгелек йортлар тәртипкә килерме? Бу хакта бүген шәһәр хакимиятендә үткән матбугат конференциясендә сүз алып барылды. Газ поселогында урнашкан зират мәхшәр аланын хәтерләтә. Монда ни генә юк: шешәләр, шприцлар, иске видеодисклар, сумкалар. Саҗидә Сабированың монда әнисе һәм кайнанасы җирләнгән. Кай вакыт шушы чүпчарлар арасыннан каберлеккә якын барлык түгел ди ул. Монда бишләр җириләр, алар монда яшиләр, алар монда матрас алып килгәннәр, аларның пуховиклары, телогрейкалары, аяк киемнәре.
невозможно үтеп булмый. 5 ел эчендә зират шундый хәлгә килгән. Шушы вакыт эчендә зиратларны тәртипкә китерүгә шәһәр казнасыннан акча бүлеп бирелмәгән. Каберлек урыннары халыктан каты күнкүреш калдыкларын чыгару өчен җыелган акчалар исәбеннән төзекләндерелә. Бу хакта бүген шәһәр коммуналь хуҗалыгы директоры матбугат конференциясендә сөйләде. Минфанис Хабибуллин шәһәр бюджетыннан 5 миллион сум акча алуга ышанычыбыз бар дип белдерде. Если финансирование будет, где-то проделок. Финанслау булган очракта юлларны да төзекләндерергә мөмкинлек булыр иде. Зиратларда вакытында чүпне дә түгәргә, суда китергә кирәк. Ул шундый ук шәһәр. Шәһәр коммуналь хуҗалыгы директоры әйтүенчә, зираттан көн саен 5 машина чүп түгелә. Чүп түгү машиналарының саны киләчәктә артырга да мөмкин. Бигрәк тә православие зиратында, чөнки анда виноклар һәм ясалма чәчәкләр күп. Шулай ук Рус зиратының мәйданы да 100 гектарга артырылачак, чөнки хәзер андагы җир 5 елга гына җитә. Мөселман зираты мәйданы 15 елга җитәрлек. Фәридә Сабирҗанова, Ксения Антонова, Илнар Харисов, Чаллы ТВ яңалыклар. Чаллыда сукпа йорт хайваннары өчен приют булачак матбугат конференциясында шул хакта да хәбәр ителде. Әлеге максатка Минзәлә трактында 1 гектар мәйданда җир бүлеп бирелде. Хәзерге вакытта приютның проектын эшлиләр. Ул 250 эткә 150 мәчегә исәпләнәчәк. Приют төзүнең төгәл вакытлары билгеле түгел. Акча мәсьәләсе хәл ителмәгән. Приютның спонсорлар бюджет акчалары хисабына салмакчылар. Чаллының 85 еллыгы уңайыннан чаралар дәвам итә. Бүген тантаналар сарайында шәһәрдәге 9 үрнәк гаиләне хөрмәтләделәр. Алар өчен концерт, чәй табын әзерләгәннәр иде. Параларның һәрберсе Чаллы үсешенә үзләренең зур өлеш керткән үрнәк балалар һәм оныклар тәрбияләгән кешеләр. Тантанада Наил Мәгдиев та катнашты. Ул үз чыгышында гаилә җәмгыять тоткасы булын ассызыклады. Быел гына да Чаллыда 2500-дән артык гаилә корылган. 5000-гә якын бәби дөньяга килгән. Поэтому, как подчеркивал и подчеркивает и говорит Рустам Нургалиевич Миниханов, многонациональные семьи нашей республики – это основа благополучия и межнационального, межконфессионального согласия нашей республики. Это самый крепкий фундамент. Это на самом деле так. Укытучы һөнәренең дәрәҗәсе соңгы елларда арта бара. Бу әлбәттә хезмәт хакына да бәйле. Шулай булмаса да соңгы 4 елда химия һәм физика укытучылары җитешми диләр. Мәгариф идарәсендә уку елы башланырга санаулы көннәр калып бара. Яшь белгечләрнең күбесе мәктәпләргә урнашып, булачак укучылары һәм хезмәттәшләре белән танышырга инде өлгерде дә. Мин сезгә үзебезнең яңа специалист, яңа белгеч белән таныштырырга исәпләнәм. Аның исеме Эльзира Маратовна. Эльзира Ибраһимованың бүген беренче эш көне. Аны мәктәп директоры эш кабинеты һәм тәҗрибәле укытучылар белән таныштыра. Яшь белгеч башлангыч сыйныф укытучысы булып эшләячәк. Үзе Яңа Шишмә районыннан. Алар гаиләдә 4 бала. Эльзира иң өлкәне. Әнисе дә педагог. Кыз әнисе һөнәрен сайлаган. Мин быел гына Чаллы педагогика институтын тәмамлап, бирегә кадет мәктәбенә эшкә кердем. Әлбәттә куркыта, ләкин тәҗрибәле укытучылар ярдәме белән әйбәт кенә эшләп китәрмен дип уйлыйм. Миңа 2нче классы бирделәр. Аларны бик музыкаль класс дип әйттеләр. Мин бик тырышып эшләрмен. Балаларны бик яратам. Альбина Фәләхиева татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Мәктәптә 7 ел эшләү дәверендә шактый гына эш тәҗрибәсе туплаган. Алдагы планнар белән яшь белгечне дә таныштыра. Мәктәптә әлбәттә укыту эшләре белән генә түгел, өстәмә эшләр белән дә шөгыльләнәбез. Мәктәбебездә менә мондый газета чыгып килә, кадет хәбәрләре дип атала ул. Мин аның редакторы булып торам. Син дә анда уңышлы эшләр тапшырырсың дип уйлыйм. Һәм быел инде иҗади төркем безнең мәктәбебездә иҗади төркем эшли, иҗади төркемебез белән менә шундый эш дәфтәрләре чыгарабыз. Шәһәребездә укытучы һөнәрен сайлаучылар елдан-ел арта. Чаллы социаль-педагогик технологиялар һәм ресурслар институтында быел конкурс зур булган. Бер урынга 7 кеше. Укып чыккач, студентларның 75-80% үз шәһәребездә эшкә кала. Тик менә география укытучыларын гына эш белән тәэмин итү авыррак. Бу елларда күп кенә яшь белгечләр киләләр. Аларның күзләре җанып тора, йөрәкләре билкеп тора. Шуңа күрә алар теләп эшлиләр. Без аларны күрәбез. Алар баштан безгә киләләр. Без аларга направление язабыз. Һәрбер белән сөйләшәбез. Мәктәпләрдә аларны бик
тіләп қаршы алалар. 3 ел дәвамында яшь белгечнең хезмәт хакына өстәмә 1100 сум акча кушылып бара. Әгәр дә укытучы уртача 20 дәрес алса, аның хезмәт хакы якынча 23 мең тирәсе була. Ел сайын шәһәр мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларына 115 укытучы эшкә килә. Соңгы 4 елда химия һәм физик укытучылар җитешми, ә башка фәннәр буенча мәктәпләр укытучылар белән тәэмин ителгән. Илсия Валиуллина, Дмитрий Райчеев, Шаллатова яңалыклар. Булачак укытучыларның үз бассейнда булачак Ярчалы социаль педагогия технологиялары һәм ресурслар институтында яңа спорт объекты төзелеше бара. Анда студентлар гына түгел, спорт белән шөгыльләнергә теләге булган һәркем килә алачак. Корылманы кыска вакыт эчендә төзеп бетерү бурычы куелган. Теманы безнең хәбәрчебез дәвам итә. Шолда су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты эстафетасын күтәреп алдылар. Инде берничә айдан социаль педагогия технологияләре һәм ресурслары институтында яңа бассейн барлыкка киләчәк. Ул 3 катлы бинаның каркасы бар инде, су турбалары да сузылган. Работы остались по устройству. Хәзер безнең су челтәрләре камерасын урнаштыру буенча эшлисебез бар. Институтта 4000-гә якын студент белем ала. Бер спорт залы гына җитәрлек түгел. Элегрәк яшьләр дельфин бассейнында шөгыльләнсә, хәзер аларга кадәр барып йөргә туры килмәячәк. Уку йорты ректоры әйтүенчә, киләчәктә бирдә йөзү белән генә түгел, карате, йога, фитнес белән дә шөгыльләнергә мөмкин булачак. Яңа объект бу бөтен шәһәр өчен зәп бистәсендәге балалар бакчалар, мәктәпләр йөрер дип уйлыйбыз, олы кешеләр йөрер дип уйлыйбыз, чөнки бүген сораулар бик күп, качан бетә, качан йөри башлыйбыз дигән сораулар бик күп. Менә инде Алла теләсә, шушындый матур кешеләр өчен файдалы булган объект 1 декабрьгә аякка басырга тиеш. Төзүчеләргә бассейнны кыска вакыт эчендә төзергә туры килә. Алар эшенә озакка сузылган яңгырлар да шактый көмеш алады. Финанс авырлыклары да юк түгел. Аларны хәл итүдә республика һәм шәһәр җитәкчелеге ярдәменә таяналар. Укытучылар әзерли торган уку йорты Шалда үз бассейны булган бердән-бер институт булачак. Эсенханова, Ксения Антонова, Шалатова яңалыклар. Гади эшче һөнәре кызыклы һәм кирәкле. Бүген профхәрәкәт 2015 форумы башланып китте. Атна дәвамында студентлар һәм укучылар эшче һөнәрен төрле яклап өйрәнәчәк. Бүгенге көндә яшьләрнең инженер, технолог, эретеп ябыштыручы яки конструктор кебек һөнәрләргә кызыксынуы кимү сизелә. Бирегә төрле яшьтәге кызыксынучы укучылар, студентлар һәм чыгарылыш студентлары җыелган. Алар халыкта киң таралган юрист һәм экономист иң кирәкле һөнәрләр дигән фикер белән килешмиләр. Бирегә балалар Воронеж өлкәсеннән, Томскидан, Екатеринбургтан һәм күрше республикалардан килгән. Мәсәлән, Алина Хаҗиева Башкортстаннан, аның бер юлы 2 һөнәр үзләштерәсе килә. Мин профессия буенча экономист, ләкин икенче высшее образование технолог. Булырга уйлыйм. Форумда катнашучыларның 30% башка өлкәләрдән килгән яшьләр. Чит шәһәрдән килүчеләр автоград өчен табыш ди оештыручылар. Туган шәһәрләрендә алар һөнәри белем үзләштерәләр. Ә инде ныгытылган өстәмә белем белән үзебезнең шәһәрдә эшкә калалар. Мы привлекли, получается, иногородних ребят. Без чит шәһәрдән Томскидан укучыларны кызыксындырдык. Алар безнең профхәрәкәттә катнашканнар иде. Автомобиль заводына махсус практика үтәргә килгәннәр иде. Ягъни укучылар алга таба эшкә калу максаты белән практика үттеләр. Мондый форум 2нче ел рәттән уздырыла. Шул рәвешле алга таба КАМАЗда кадрлар санын арттыру күздә тотыла. Эшче куллар Шаллыда гына түгел, башка шәһәрләргә дә таләп ителә. Бу профессия яшьләр арасында бик кирәкле. Һәм без бу форумга читтән яшьләрне чакырабыз. Студентлар чемоданнарын җыеп саулык сәламәтләндерү үзәгенә юнәлделәр. Атна буе алар өчен эшче һөнәрләргә кагылышлы интеллектуаль уеннар үткәреләчәк. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Шаллатова яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә сез карый аласыз. Шулай ук биредә легендар брендлар конкурсы кысаларында безнең канал өчен тавыш бирергә дә онытмагыз. Һәр тавыш безнең өчен мөһим. Без сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Румил Карамиев сезнең белән саубуллашам. Иртәгә күрешербез. Исән-имин булыгыз. августа в 18 часов в ДК КАМАЗа состоится семинар по очищению организма по методу профессора Волкова. Фирменные магазины Теплос. Только сейчас скидки на школьную форму до 30%. Плюс скидки по дисконтной карте. Поспешите. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз.
2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Һәр укытучы үзе укыткан укучыларның уңышларына сөенә. Алар турында горурланып сөйли. Сез дә үсеп килүче буынны укыту һәм тәрбияләү өчен заманча шартлар булдыруга ярдәм күрсәтә һәм меценат буларак үзегез турында яхшы хатирәләр калдыра аласыз. Үткәнен белгәннең киләчәге бар. Үз мәктәбеңә ярдәм ит. Үз-үзеңне начар хис иткәндә гадәти ысуллар ярдәм итми икән, сезгә танылган профессор Федор Волков семинарына барырга кирәк. Аның методикасы һәрбер организмның шәхси үзенчәлекләрен истә тотып, үләннәргә нигезләнгән. Наталья Имамова пенсияга чыкканчы сәламәтлегенә зарлана башлый. Профессор Федор Волков янына беренче тапкыр 4 ел элек килә. Шуннан бирле аның тормышы уңай якка үзгәрә. Как будто ты перерождаешься заново. Яңадан туган кебек буласың. 5 көн дәвамында аларның киңәшләре буенча үләннәр ишәсең, артык килограммнар юкка чыга, тәндә җиңеллек сизелә. Семинарларда пациентлар организмны сәламәтләндерү буенча мөһим мәгълүматлар ала. Профессор Федор Волковның чаллыга беренче тапкыр килүе түгел. 20 августта табиб безнең шәһәрдә булачак. Семинар КамАЗ мәдәният сараенда кичке 6да үтә. Тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон номерына шылтыратып белергә мөмкин.